TV. Шоурум стильной женской одежды «Дива» ждет вас. Готовые образы и сумочки из Италии по низким ценам. Чистопольская, 79/31. Инстаграм «Дива Казан РТ». Бураннар дулатып, ғинвар айының соңғы күннәрін уздырсақ, шулай ұқ дулап февраль айын қаршыдалдық. Мұның барысы да бір атна ішінде болып ұзды. Әміне татар эстрадысы жершілары бұл продуктив атнаны нешік уздырды екен, мен барысында ғылыштым, қазір сейлермін. Барығызға да қайырлы кешілер тіліп, мен Дина Валиева тапшыру бізіні башлап жіберем. Кеттік! Татар эстрадысына көп кенә талантлы жыршыларны чыгарган, якты йылдызларга туры юл күрсәткән Россиянең һәм Татарстанның халык артисты профессор Венера Ганиева кунаклар кабул иткән. Кунак дигәнем шул талантлы егетләр. Раяс Пасыхов белән Мөнир Рахмаев. Егетләр Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтына барып, укытучы апаларның хәлләрен белешеп чыккан. Инстаграм фотосына Раяс әни бездә кунакта дип язган. Егетләр Венера ханымны кочаклап та, күтәреп тә фотога төшкән. Күрәсең, алар шул рәвешле үзләренең хөрмәтен, яратуын белдереп һәм рәхмәтен җиткерәдер. Молодцы егетләр! Яңа ел бәйрәменә бүләкләр тапшырырга җитешмәгәнсез икән, борчылар урын юк. Ямле квартетыннан үрнәк алыгыз. Кызлар бәйрәмнәр алдыннан Кайбыш районының картлар йортына барып, апа-абыйларга бүләк ясап, концерт оештырып кайтырга тиеш була. Ләкин вакытлары булмау сәбәпле кызлар әлеге эшне гыйнварга калдыра. Вәгъдә иман дигән кебек барышны читкә куеп, Кайбышка бардык дип сөйләде алар. Ямле төркеме бренды астында чыгарылган флешка, кружка, блокнотлар сатып, кызлар күпмедер акча туплый һәм барысында бүләк алуга куллана. Гөлназ Батталова белдерүнчә, алар картлар йортында мәдәни чараларны уздырыр өчен музыкаль бүләк, музыкаль центр тапшыралар. Әлеге туташларга да сокланып, молодцы дим. Оңышлар кызлар. Татарстанның атказанган артисты, популяр жерші Лилия Муллағалиева яңа ел алдыннан күңілсіз хәлге ұшырады. Исігізге түшіріп ұзам. Жершінің юлда барғанда хәрәкәттә килеш машинасын кімдір бәріп, авария орыннан қашқан иді. Лилия исә әлеге машинаның номерын ашықлап, фотографияләрендә тауып, телефон номерын қадар тапқан. Әмі ол бізден қошып ери, барысында Юхидиға хәбәр иттік. Хәзір олардан іш күтәбіз. Машинасын розыскқа бирділәр деп білем деп сөйләді жүрші. Дуслар, сіз де алдығызны артығызны қарап еріңіз. Юлларда бигрек тә мондай буранлы вақытта ни генә болмас. Әдетләрне сакылыйбыз, ауылдан
чыкканы булсак та, заманнан калышмыйбыз. Эч пышмак бәлеше тешер, бик иш кылмак сыйлыйбыз. Ул табынны һәм кунакчы, авылның кызлары без. Бериштән дә курыкмыйбыз. Күптән түгел Вадим Захаров хастаханәдә ятып чыккан. 8 көн буе республика клиника хастаханәсендә дәваландым. Хастаханәдә чакта 7 килога ябыктым. Хәзер дә табиблар кушканча диета саклыйм. Көн дә бытка ашыйм, майлы ризыклардан баш тарттым, дип сөйләде Вадим Захаров. Хәзерге вакытта җырчы узачак концертына әзерләнә икән. Вадим, үзеңне карап, саклап йөр. Концертыңа чакырырга онытма. Уңышлар телибез. Дуслар, TMTV Production коллективы эшчәнлеге хакында һәр даим сөйләп торабыз. Бүген әлеге өлкәдә алдынгылар рәтендә торган команда берсеннән-берсе матур клиплар төшерүне дәвам итә. Сыйфатлы, җырны ачып бирердәй клип кирәк булса, сез дә аларга мөрәҗәгать итә аласыз. Кыска вакыт эчендә югары сыйфатлы клип җитештерүчеләр алар. Шалтыратыгыз, белешмәләр өчен телефон 567-13-32. Сиңа шәп музыкаль клип кирәкме? Татмус ТВ Продакшн татар шоу-бизнесында сыйфатлы клиплар җитештерү буенча лидерларның берсе. Бары тик Татмус ТВ Продакшн төшергән клиплар өчен Татмус ТВ телеканалында бер ай ротация һәм шоу-без тапшыруында премьера бүләккә. Белешмәләр өчен телефон 567-13-32. Узган атнада Рөстәм Асаевның гашык булуы һәм әлеге сәбәп турында сөйләгән идем. Ә бүген исә шул сәбәп 7 юл чатында җырына төшерелгән клипны карап узыйк. TMTV Production коллективы бик хисле клип иҗат иткән. Калдым мин 7 юл чатында, уйларым тик синең хакында. Уйладым 7 кат янында, 7 ят саласың син мине ялкынга. 7 юл чатында югалдым, 7 юл чатында уйландым. 7 юл, 7 кат син мина, 7 ят азгына вакылым жуймадым. Жиде юл чатында югалдым, жиде юл чатында уйландым. Жиде юл, жиде кат син мина, жиде яр азгына вакылым жуймадым. Жиде юл, жиде кат, жиде яр барында юк исә аңлар шак. Алай бит ярамый, йөрәгем аңламый, булса да икәүләп янар шак. Җиде юл чатында югалдым, җиде юл чатында уйландым. Җиде юл, җиде кат син мина, җиде ят аз гына акылым жуймадым.
алдында бір үзім. Сүзіме ялғанмай еш сүзім. Яратмайым, яратмайым, өтті дейіп қабатлайым. Е Құдай жаныма бір төзім. Жиде үл шатында юғалды, жиде үл шатында ойланды. Жиде қар сен милан, жиде яр, азғына уақылым жоймадым. Жиде үл шатында юғалды, жиде үл шатында ойландым. Жиде қар сен милан, жиде яр, азғына уақылым жоймадым. Жиде қар сен милан, жиде яр, азғына уақылым жоймадым. Азғына уақылым жұймады. Е Құдай, жаныма бер түсім. MTV Production коллективы жатына тоқталған мұны екен енді, оларының тезден дүния күрәшек клиплары хақында да сөйлеп өзім. Заманында татар эстрадасына яңа дулқын болып кірген танылған жыршы Гүлнара Тимиржановның «Ташланма құшағына» жырына клип түшіргенлер. Клип съемкалары 2 күнге созылған, ләкин бик продуктив һәм көңілле узған. Ғымумен жырының тарихы һәм клип сюжеты бойынша 2-нче тапшыруда тулырақ сөйләрмін. Ә әлеге клипнің тизерін қарап өзің. Уникс концертлар залында дүрлеп, тамашашыларда бик көп яхшы хисләр уятып балалы Солянка концерты узып китте. Әлеге сабылар проектын тамашашыларыбыз бик яратып, күзәтеп бара. Инде күпләрегіз концертның зәңгәр экраннарда қойшан күрсәтеләшәген сырый. Тамашаны әлеге күрсәтә алмаса да, Дамир Зинатуллин әзерләгән репортажны тәкъдим итә алам. Ул татар эстрадасы җырчыларының сабылары белән дә аралашкан, аларның кем булырга теләүләрен дә ачыклаган. Әлі мұңа үстеп сәхне артымнан бейк көп сірілер ешітіп қайтқан қарайбыз. Сәлем достар, біз командасы бүгін татар эстрадасының ең самими проектларының бірсі. Традицион концерт балалы Солянкада. Йылдызлы әтиянелер, оларның балалары һәм қызықлы шығышлар алдағы минутларда. Сіз құрметті тамашашылар, опалар хәм обилар, әтилер хәм әнилер хәм әлбәттә балалар! Неше хәлләрегіз, неше керек концерт, ұшыймы? Әлбәт! Әлбәт! Қорқмайсыз мы? Яқық! Рамел абыйығыз неше, ұшыймы аның білен алып барыға? Әрләмей ме, ұрышмей ме? Йоқ. Алайса, сізге бары тек оңышылар, аларының енді қазір сәхнеге шығасылар бар. Әлі оның арысын аралашыр біз сіздің білән, еме? Ярый. Танышып кетек, Альбина Апанаева һәм инде аның кызы ялғышмаса Мирали. Дөрес әйтәме? Дөрес, дөрес, мәк шулай. Мондай матур үзенчәлекле исемне кем сайлады? Синдерең дәйме? Икебез дә минем ирем белән Миралия дигән матур сүзне исемне шулай сайладык. Ирем белән бергә. Нише кирәк булды чыгыш? Каушадыңмы? Авыр булдымы? Сөйләп җибәр әле. Әлбәттә, минем кызым бик каты булышты. Миралия
йөртте мине, күрсәтте кая барырга, ничек нинди движениеларны ясарга. Рәхмәт сиңа, кызым. Мирале, син шундый зур битнәрне үзең эшләдең. Ишадыңмы сиңа? Едем әйтим дә, кызым. Куркмадыңмы гомумән? Не боялась, кызым, нет? Әле оялахырсы. Ишадыңмы сиң? Менә шулайрак сөйләшәбез икәнбез. Менә мин карап торам, әле хәтта монда гына да безнең 4 инструмент, алар төрле. Менә Ибраһим, кайсыларын бик яратып уйныйсың? Кайсылары синең күңелгә якын? Какие ты любишь больше всего? Читеклесен. Читеклесен. Ни өчен ул матур булгангамы, яисә аның тавышы башка төрлеме? Тавышы башка Минем уйлавымша безнең балалы солянканың иң стилле катнашучылары ул да булса Дилә Нигматуллина Хамиданың кызы Сафина. Исәнмесез? Исәнмесез, рәхмәт. Ничегрәк булды? Әлбәттә инде бик дулкынландык, чөнки бик еш катнашкан булмагач инде сәхнәгә бик сирәк кенә чыккач дулкынланасың. Сафина барысында яхшы җырлады, бар бөтен сүзләрен дә дөрес итеп әйтте. Мин бик шат. Сафина, сиңа үзеңә ашадымы? Бүләкләр алырга ашадымы? Яисә җырларга ашадымы күбрәк? Җырларга. Концертка килгәндә катнашырга аны үгетләргә туры килдеме? Яисә үзе ризалаштымы? Әйдә катнашыйк әле әни дип. Юк, ул бер кайчан да сәхнәгә ашкынып чыкмый. Тагын бер кат әйтәм, ул бик сәхнәгә чыгырга ояла, курка. Һәм мин инде миңа тәкъдим ясагач бу концертта чыгыш ясарга, мин әлбәттә Ингрик Сафинадан сорадым. Сафина Ингрик юк диде. Аннары инде анда мин әйтәм Ойдан була, анда мин әйтәм Миралия була, Альбина Апанаеваның кызы дигәч кенә ул ризалашты. Чөнки Альбина Апанаеваның кызы Миралия белән алар бик якын дуслар. Сафина, синең сәхнәгә бик алай чыгып торасың килми, ни өчен икән? Ялдырамы? Ялам. Син инде хәзер кичкене бала түгел, син инде яшь үсмер. Балалар арасында анда дөнья балалар күрәбез бит инде. Алар арасында үзеңне ничегрәк хис итәсең? Беләсезме, мин үземә эчтән генә әйтеп торам. Мин үземне барыбер шул бала итеп хис итәм. Чөнки минем балачактан килми китәсем, шуңа күрә минем бүген җирем дә шуңа багышланган балачактан килми китәсем. Ә менә мин синең күлмәкләреңә игътибар итәм, һәр вакытта алар милли стильдә. Әлеге күлмәкләрне кемнәр белән киңәшләшеп, ничегрәк ясасыз икән? Киңәшләшәбез без әти белән. Мин үзем инде киңәшләшәм әти белән, әнием белән. Һәм аларның белән киңәшләшеп, менә мәсәлән, менә бу күлмәкне миңа Эллары апа тикте. Һәм менә шулай киңәшләшеп бер нәтиҗәгә килдек, һәм менә шундый күлмәк килеп чыкты. Бүген менә иртүк торып, сәгать 5-тән шул балалы солянкага килдем автобус белән. Кай вакытта авыр моментларда була инде, малайлар тиңлар сугышып та торалар. Әйе, эләгешеп тә торалар. Бабаң белән дә берәр рэп җыр ялмасыңмы ди. Мин дә курыктым, әйтәм, бабай, болай да 80 белә бара. Әйтәм, Алла сакласын, сәхнәдә күз тиеп берәр хәл була калса, тагын мин гаепле булырмын дип шаяртам инде мин. Мәгеледәй тазалып алан, байырып сан.
сізден де бірінші тапқыр қот ашым, сіз бірінші тапқыр бірге жырламайсыз. Менің ойлауымша дұлқынлану сізде енді юғалғандыр, айма? Йоқ енді, йоқ. Дұлқынламысың мендені? Деген мына ютубтарып, сағат 5-тен шол балалы саленкаға келдім, автобус біле. Демек енді дұлқынлану қазір әкірінгіне юғала баштаған, айма? Да, да. Нәрсе сұрайсым келе, балан жыры сіздің енді визит карточкаңызға айланды, айма? Визит жырыңыз. Аның алмашқа, ненде болса да яңа дуэт жыр ойлайсыз ба? Бар ма екен? Бүгінгі нашының турда сөйлестік әне білен, ол енді әлбетте үрияңа жер болмайшақ, шылай ретро жерларымыздың бірісін арыстан тартып шығарып, екеу планлаштырабыз ала берса, биыл 18-ші елда дуэтті ішлерге. Әне емелі да, ярар деп әйтмеді, тек енді нешек бұлса мені ризалаштырға тұрышырмын. Үгітлерге мәдірап аны ауыр ма? Ауыр. Әне бет ол. Ол бит менім балам да түгіл, ерім де түгіл, оларын әлі жайлап майлап бола. Бұл бит әне, оның сөзі біріншірек, түгі үстерек, ол йоқ дей екен, мен енді біріне де іштей алмайым. Мәдір апа, мына демек енді яңа дуэт жыры үзілесіз, ойлесіз. Нендерек болырға тиіш екен? Оның фикірі, оның ойы сізге тұры келерге тиіш ме? Яйса музыкасы ма? Ну енді, бұлап түйек болмасқа тиіш енді ол. Серьезный рак, жерболуға тиіштір. Серьезный дегеш, енді ол салмақ рак, лекерек жер, әне енді, анды-манды шылдыр-былдыр жерлар жерла бертірған кіші түгіл, ол енді ол яштерек кіші, олар анды жерларыны күйі қоңыла бітірмейдер, шыма көре әнеме тұры кетіре тұрған рак, мұңларақ жер болашақ. Тек оның артынан теге мұң бойынша қуып тұта алмасам да, шой деп әйтушілер де бар. Мен тұрышырмын, әне мені үйретір жерларға ол жерін шылай бет әнем. Шылай. Дұлқынлану хисі зұр мекен, Закир абай. Мұнда сіз дүртеп шығасыз. Мұнда баянда, қызығызда, скрипкада. Мұнда дұлқынлану хисі болмайша мүмкін түгіл, чөнки біз енді екінші тапқыр қатынашсақ, бұл проект уникал, өзіншәлікті проект. Бұл балалы Саленкова проектінде қатынашуымызға бек шатпыз. Ал есе бірінші мәртебе 15-ші жылы қатынашқан еді, һәм мына биыл бізді тағы шақырдылар. Алиса енді музыка яғынан сізге ашаған, ләкен өзі тіліп мені инструментта ойнамын скрипкада, яйсе біразгіне әти сөзін тыңлап мекен? Ну, әти сөзін, әни сөзін тыңламайша түгіл, ләкен тілігі де бар, деп әйтірге керек. Әмі тұрмышта бұл өзі үшін ғына, деп саным мен музыка мәктебін бұл тамамлай аша, 15-ші музыкалы мәктебіне. Ғумен, құнары бойынша музыкант болуын тілемесілім мен адам, бұл бары тек өзі үшін ғына. Алиса, сен менің тұрында біләсіңдір енді, не үшін әтейгіз сені музыка білен шығырлендіресі келмей екен, не үшін ижат кәкіртесі келмей екен? Мен ол өзіме бек сәхіне бек ұшап әтмей, не үшінде. Бұқылландырған шырақтамы, яйсе не сәбәплі? Мен сәхіне яғына барасы келмей, мен бұны медиклар яғына барасым келеш ол, сен істеп қапысты пайтып шылай. Зур ішлі ғайлі, Ілназ ба ғайлісі. Есендер місіз біріншіден? Сәмісіз. Неше керек мұна? Мұнда сіз барлық тулы састап білен, неше керек болды концертта шығышыны күтіп тұру, анарсың неше керек болды? Ең біріншінде әзірләні концертқа бару деген сөз шығуға алар бітінісі сүйінділер, но мотор күлмәтлер кейіп, мотор шалбарлар кейіп көмекмішті, теге кіші әнна барып, жырларға концертқа шығу, алар үшін өзі теге бір сүйініші қабар болды. Камил, мен артист болам деп сізге мүрәжағат етсе. Сіз білесіз бетінде, шәп жырлар болыр үшін, матур-матур клиплар болыр үшін көп мүдір оқша керек, көп деп әйтсек те болайын, дай ма? Әлігі шырақта сіз олығызды спонсируеттерге әзірдірін, дай ма? Ол тұрға қатлалы бек жырақ, шоңа көрі әнесілі әнелер еткенше, оқыларым дәвам етіп, самығыламын есау сәлемет болсалар, есен сау болсалар, ауыртмасалар.
Матур итерп келешекте албетте турмуштарын инде ничек да болса бар биздин колдо индаларын турмуштары. Эң ким гына болсалар да, нинди гына болсалар да, ам койда болсалар да. Жыр ягынан репертуар биздин болор инде ала бир саат исе жырлар жеткеш. Анысына ярак барга керек түгүн. Анысына расходланасы жок. Мына азыр карап турдум сиз менен аралашкан арада да инде сиздин 4 ир ат арасында бир үзегиз. Гүзел неше керек мында сизге хайкал коюрга мүмкүндүр индейме? Хайкал коюрга эртеректир эле. Оор вакытларда болай инде кой вакыт деге гырурланып та куям инде улут бүтүн кишиге берилме иш малай табу. Демек нечектер Аллах Тагаладан миңа шундай не берген, шундай бүлек берген, сен малайларын үстіре аласың деген сынау берген, демек бошылай керек болған шылай язған, дар деп қуанам. Қой бақыт ауыр моментларда бұлай енді малайлар тенелар соғышып та тұралар, әйелегішіп та тұралар, анда енді психология китаплар қар бар бұд интернетте, анар кішеден сұраштырамын, үш малай өстірушілерден біраз опыт жиям. Татарстанның халық артисті Хамдина апайында аның улы деп айтсек та бола Илхам Шариф исендермиз. Исенмисиз, исенмисиз. Балалы Солянка концертында нақты енді біз артистларының балаларын көре алабыз. Неше керек, нендерек бәя бересіз екен әлігі проектқа, әлігі балаларға? Бұл проектқа мен бес қолға призданы үшін десегіз, біздің артистларының шәхси тұрмышларын халық көріп, танып, біліп, яшарға тиеш. Шынки біздің артистарға көп ұшырақта беттігі жеңіл жілпі, ғайласыз, фәрансыз деп түге ойлаған кішілер бар. Шыға көрі шыл кішілерге әзірекіне оң білім бір ұяғынан да күшілі программы бұл. Мені балаларының сахнеге шығару ол мені қайсыбір кішілер айтайлар, көз тедіріге мүмкен деп айтайлар бетінде, сіз маңа неші керек қарайсыз? Көз тегі деген нәрсе ол. Ол енді әлікіден қалық тарапынан ойланған нәрсе көз тию, бұзым деген нәрсеге мен вапши ғымыр бойы шан менде ол жоқта ол тіге пессимизмға берілген кіші мына тұрмышыны оңнамаған әйтек надан кішілерінің іші ол. Ялғышмасам әлігі дуэт сіздің біріншісі неше керек болды, нендерек бәя берер едіңіз мына сіз Ирхам абай? Өзімізге қалса енді біз енді бұл жырны тағайындап 40-қа жақын жыр қарадық Хамдина апай білен, оның репертуарынан, әлікеден жырланған жырларынан қарап қарадық. Біздің тауыш бектуры келіп бітмей, но әлбет жайын таптық, барбір мына бір ортақ бір жыр тағайындап шығардық. Мия қалса әйбет келіп шықты көбік. Хамдина апай неше әлі қойыр екен сізге? Шын мағынасында бірінші дуэті біз болуға қарамастан біз жақшығына матурғана жыр ішедік. Хамдина апа, мен енді ялғышып айтмадым дұрыстан да ол ұлы қыз деп айту дұрыс. Мына ұл болғаш, сіз енді малай қыз болғаш, әрлейсіз ме ұрышасыз ма екен? Дұрысын айтыңыз әлі. Ей, түрлі уақыт бола. Пыр тұзышып кетеміз, шол іш уақында енді. Әне, табық сауыт шалтырамай тұрмай енді ол. Дұрысыңын айткенде кел, апақайда, шапақайғына яшап болмай бет тұрмышта. Түрлі уақытымыз бола. Әлігішіп, әрләшіп кеткен вақытларда бұла, бүтінәй әрләшіні ұнытқан вақытларда бұла. Енді Аллаға шүкір, өзім тудырып өстірген бала түгіл бет. Янымда кішінің өз баласы да шылай түгіл. Ақыллы бүтін менің сөзімнен шыққаны жоқ. Бірге шілейбіз енді неше айылар, 20 жылдан артық бірге шілейбіз. Балалы Солянка проектінің алып барушысы Рамил Шарапов. Рамил, сәлем. Сәлем, сәлем. Сенде тұтырға ауыр, ләкен енді біз тұттық. Неше керек? Енді неше керек деп айтасыз келе, бұл енді емтихан кебек. Балаларына көбірек көрсету, енді біз артистларына ғана түгіл, шынки қарбірсе таланты бала. Енді қарбірсе түрлі характердағы балалар, түрлі ештегі балалар, әлбетті енді аларына матур қибыладан. Ишкандырмай шағына матур сценарий бойынша алып барға керек. Жұма көрі қоғышата да, қызық шатларда бек көп. Түрлі ше болайын. Әлігі проектта енді сен бірінші тапқыр қатынашмайсың, екінші тапқыр алып барасың. Проект турында сілеп кетелі? Проект турында нәрсе айтас келі, дұрыстан да бек уникал проект. Ең бірінші кереклі артистларға өзінегіне түгір, әлбетті сілеп кеттім енді балаларға. Репетициялар болды,
ләкин мен үзем дә күп инде гастрольләрдә йөрем, төрлечә очрашулар булды, кемдер чирләп торды, ләкин без барыбер җыелыштык, чөнки без бер чирләп булды, репетициялар балалар белән ул гомумән башка төрледер. Ул башка төрне әйтелгәндә, ул тиге зурлар мәсәлән, үзләрен тоталар, әйм балалар шаба тигәндә сикрәм булса барысында җыеп, ну ләкин ничектер миңа җиңелер, мине балалар бик тә ярата. Ничектер үзебездә сүз дә балабыз без төрле яшкә үзенчә подход, сценарийдан тайпылып, кызыклы импровизациялар була. Менә Ландышник Мәҗәнов кызы шулай бик талантлы кыз, Ләйлә кичкенә генә. Мин инде сөйләп торганда спонсорларны игълан итәйм. Юк кына тик аякны кышатлап тору, селкенеп тору, ул халыкка кызык. Һәм инде бөтен вниманияларга кеше, үзенә бер кызык әйбер килеп чыга дип әйтәсе килә. Уңышлы импровизацияларда күп. Бу проект бетмәсен, Алла буйырса, шушы проект аркылы күп талантлы балалар шулай зур сәхнәгә чыгып танылсын да дигән теләктә калас килә. Синең улыңны да Алла бирса без күрербез микән, алып чыгырсың микән сәхнәгә? Теләк бар. Быел да чакырдылар инде, минең беренче бабай белән чакырдылар. Бабайга 79 яшь тулды. Бабаң белән дибәрәр рэп җырлый алмасыңмы ди. Мин дә курыктым, әйтә бабай, болай да 80 белә бара. Әйтәм, Алла сакласын, сәхнәдә күз тиеп, берәр хәл була калса, тагын мин гаепле булырмын дип шаяртам инде мин. Әти белән чакырып карадылар. Үземнең улыма килгәндә, Алла бирса 2-нче елга алып килергә теләк бар. Ләкин бу елда алып киләсе килде, ләкин алып барырга да кирәк. Мин иң беренчедән кайгыртам, шушы балаларны кайгыртам. Үзем бераз каушыйм. Камеди үзеңнең бала да янда йөреп, ул тагы да каушата. Шуңа күрә мин Раян улым әйтте, мин әйтәм, 2-нче елга әзерлән. Әле сөйләшүдә тел ачылагына башлады. Әлегә кытайча гына сөйләшә. Исәне мин 2019 елда менә шушы балалар Салянкада күргән асы булсын малайымда. Син алдан шигырь сөйлисеңме соң? Давай сөйлә. Рәхмәт сиңа, кош бабай. Рәхмәт сиңа, кош бабай. Безнең белән дус бабай. Саңланып килеп җиттең, яңа ел бүләк иттең. Давай. Залия, әтиңне кая калдырдың? Эштә. Бүген син үзең генә алып та барасың, җырлыйсың да. Ничә кирәк менә ул эмоцияларыңны әйт әле. Әйбәт. Курку хисе юк синдә, әйме? Юк. Белгәнемчә син безнең артист булырга телисең. Алып баручымы яисә җырчы булырга телисеңме? Җырчы. Ә син әти-әниләрең моңа каршы түгелме? Юк. Син әти кызымы яисә әни кызымы икән, Залия? Ни өчен? Нашылай катты получилось. Аның белән кызыграқ мыны? Әйе. Нәрсәләр эшлисез аның белән? Өйдә уйныйбыз, спектакльләр ясыйбыз, кайткач. Уйныйбыз, өйне шыштырабыз. Залия, бүгенге концертка, димәк, әтиең сине әзерләгән инде, әйме? Репетициялар бергә үткәрдегезме? Әйе. Улыгыз белән беренче тапкыр шундый дуэт җыр белән чыгасызмы? Балалы Салянкада Йосыф белән беренче тапкыр. Әмма менә без ике артист проектында катнаштык. Аны инде Илсия Бәдретдинова белән җырлаган идек анда. Бүгенге чыгыштан нәрсә көтәсең син үзең, Йосыф? Гомумән, бу минем беренче катнашуым татар эстрадасында инде. Һәм минемчә проект бик кызык, бик кирәкле дип саныйм, чөнки артистларның ниндидер үсеп килә торган буыннары, балалары шулай ук ни. Ижат елын дәвам итергә тиеш дип уйлыйм. Һәм шуңа күрә мондый чаралар уздыру ул ни. Гомумән безнең илнең мәдәнияте эчендә һәм гомумән иҗат эчендә бик файдалы дип уйлыйм. Һәм минем өчен мин китәм үзем ни, ниндидер яңа тәҗрибә,
яңа хисләр, чөнки бу мин беренче чыгышым эстрадада. Шулай ук ни в предвкушении. Көтәсез инде әлеге чыгышны. Нәрсә сөйләсем килә? Концертта чыгыш ясау һәм спектакльдә уйнау икесе ике төрле әйбердер дип уйлыйм. Әмма мин үзем спектакльләрдә катнашмагач әйтә алмыйм. Сез ничек уйлыйсыз икән? Мин әйтмәс идем ике төрле әйбер, чөнки ул бар бер шул сәхнәгә чыгу, халык алдында чыгу, үзеңне күрсәтү. Шуңа күрә ул бер әйбер инде. Йосыфка әле нәрсә белән чагыштырырга юк, әйме? Юк, бар минем. Театрда да уйнаганым бар, жырлаганым да бар инде. Әмма мин ни, күбрәк живой музыка белән алгам инде. Менә булай концерт форматында бик катнашканым юк. Менә әйтәм ич, беренче ниндидер шундый тәҗрибә була инде. Сезнең белән аралашкач минем инде башыма шундый уй килде, сорау килде. Йосыфның әнисе актриса, әтисе режиссер. Менә спектакльләрдә катнашканда гомумән нинди булса привилегия бар микән, әйтегез әле дерсен. Привилегия? Белмим инде. Киресенчә, җаваплылык бик тагы да катырак. Ие, җаваплылык арта, чөнки инде ни, әтинең исемен ничектер төшереп булмый, шуңа күрә әлбәттә гелне җыелып, тырышып уйнап чыгарга инде туры килә. Ат булган мәкадерләр Явыз кимәм бөтерләр Әм шайқалар иделдә Зур дулқыннар күтәрлә Үзе башлады инде, мин дәвам иттем, әле мине туктатты да, үзем җырлыйм дип сәхнәдә. Балалы Солянка проектының авторы, режиссеры Гөлназ Сафарова. Гөлназ, сәлем. Сәлем, Дамир, исәнмесез? ТНТВ телеканалын караучылар. Һәм дә инде аның янәшәсендә улы Айдан. Айдан, сәлем. Бишне бирегә әле сиңа. Ничә хәлләр, синнән сорыйм әле беренче. Бик зур әйбәт. Бик яхшы. Гөлназ, инде проект турында сөйләсем килә. Әле артистлар белән дә эшләргә авыр була кайсы вакытта, ә монда балалар. Ничә кирәк? Сөйләш әле, сөйләп җибәр әле, бүлеш әле. Балалар белән эшләү икеләт авыр инде ул, чөнки менә бу хатта сценарий өйрәткәндә дә аларга, балаларга дип сценарий язасың. Аларча юмор булырга тиеш, улмы? Көлке генә, кызыклы гына. Аннан соң күпме ятлаттырасың, аннан соң күпме алар белән репетицияларда йөрдек без. Ләкин мин теге балалар белән аның хатта авыр дип әйтә алмыйм, чөнки мин табигатым буенча шундый кырысрак хатын-кыз бит, мин аларны тота алам, мин аларны ятлаттыра алам. Алам һәм алар мине тыңлыйлар. Шулай бит? Әйе. Әйе. Менә капма каршы җырлау минемчә ул бик матур күренеш әне белә бала арасында шулай бит. Шуңа күрә рәхәтләнәм. Аны концертлардамы, әгәр шатып җибәрсә, күп итеп сорасалар, без әрен клибында эшлибез алла берсә. Менә халык бүген ничек кабул итәр? Алкышларга карап инде. Димәк инде балалы Солянка проекты тамашачыларга, артистларга, гомумән безгә кирәк. Гомумән, әлбәттә, менә күреп торабыз. Зал безнең залыбыз туп-тулы. Алма төшерлек тә урын юк. Димәк, бу инде бу концерт тамашачыларга һәм безгә җырчыларга да бик кирәк. Җиттеңме?
Рифат Зарипов сәхнәдә инде эмоцияларга бирелеп пиджагын да алып калдырган. Пиджагны калдырдым, менә Ленин ята торган җирдә дип торам, мин шунда калдырып чыктым. Чөнки бала белән әле беренче тапкыр сәхнәгә чыгып җырлап, җырламады инде әлбәттә биепне ирсә дә шундый дулкынлану кичердем. Борчылу хисләре булды, чыннан да. Бер 3 сәгатьлек үземнең рәхәтләндереп 2 концертны куярым. Бала белән сәхнәдә чыгыш ясаганчы. Сәхнә артыннан карап тордык, син әйтүбездең кызлар эзли дип, дөрестән дә кызлар эзләп йөрде ахырсы. Кызлар эзли, әле үзеннән зурларын эзли, яшьләр белән уйный, шаяра, аралаша. Алар белән сөйләшә дә белә ул, безнең белән генә бик сөйләшми. Кызлар яратамыз үзен. Кызлар да бик яраталар үзен. Әле менә шөтле әле нәрсә шаярып кына әйткәнем, генераль директор буласы килә дип, сразу образга керде, серьезныйланып җитдиләнде, елмаймый да, көлми дә. Балалы җырлау ки тапшыру төшерә калсагыз, кайсы балаларны кемнәрне алыр идеңген? Ой, бөтен бала килсене. Менә мин Рамилгә сокланып карап торам. Әле бу Рамилнең беренчеме, икенчеме алып барудыр инде. Мин әйтәм, кара, минем дә шулай эшләсе килеп китте әле балалар белән эшләү. Үзе бер шундый, шул шакка кайтасың, шул бала шакка кайтасың, рәхәт хатирәләрне яңартасың. Менә әлбәттә авырдыр инде ул бала белән эшләүләре, бала белән сәхнәдә эшләүләре. Әмма ләкин бу берне бер татып, кичереп карыйсы килә. Улыгызны сәхнәгә чыгаруга каршы түгелме син? Юк, каршы түгел. Ул бергә дә ярата, җырларга да ярата. Җырлавы әтисеннән, миннән. Сөйсен. Әни, без бит әле биюче. Мин биюче буларак, ул да бергә бик ярата. Татар эстрадасының иң популяр блогеры Ләйлә һәм инде аның әнисе Ландыш Нигмәҗанова исәнмесез? Исәнмесез. Ләйлә, сәлам. Сәлам. Ничә хәлләрең? Һәйбәт. Син бүген алып та бардың, җырладың да. Бик нык ошадым үзеңә. Әйе. Нәрсә ошады? Бирәк җырларга ошадымы? Әйе. Нинди җыр башкардың бүген? Югарыны белеп, яныңа үзем. Әлеге җырны башкарып чыктыгыз. Ничә кирәк булды? Сиңа үзеңә ошадымы? Канәгатьме номер белән? Канәгать инде, без бит инде ничек булса да шулай булыр, мин бит инде белмим, беренче тапкыр чыккач сәхнәгә. Ничек җырласа да шулай җырлар, кушылып җырладым, үзе җырлады, үзе башлады инде, мин дәвам иттем, әле мине туктатты да үзем җырлыйм дип сәхнәдә шуңа күрә. Былай 3 яшьлек балага былай канәгать инде, аңа нәрсә инде, ничек булдыралдык, шулай җырладык. Нәйле алкышлар ашадымы? Әйе. Ничек алкышладылар соң? Көчле дигән кызым. Көчле. Нәйлә, син беләсеңме, менә сине татар эстрадасы артисты кебек, йылдыз кебек бөтенесе карый, бөтенесе сине таный, син популяр. Беләсеңме аның турында? Юк, белмим. Белми әлемен. Мин нәрсә сормакчы булам, үзенә яңа башка исем ачырга теләк юкмы? Ләйлә. Юк, юк, кирәкми. Ни сәбәп? Җитә безгә шул. Нәрсәгә инде әле шул хәтле. Безгә болай да җитә, ул бит инде теге. Мин аны нәрсәгәдер ниндидер зур ачу әйбере итеп ачмадым. Кызык әйберләрен төшереп кенә алам, үзем дә күрсәтәм. Ә булай инде шул теге популярлык җыя бит нәдерсең әйткәндә. Җыя җыя җыядыр кешегә ашаса шул җиткән безгә. Ләкин менә кире ашып, ми әле ул аңа бәләкәй, үзе зур үскәч теләгәнен эшләр, үзе ашыр. Әлегә әле ул аңа кечкенә, шуңа күрә без моның белән генә канәгать. Ләйлә. Карале, син Инстаграмда барысында әрлисең. Яни, әни уйныйсың бит, әме? Әйе. Ашарга пешерәсең син, укытучы унисез. Шулай бит? Әйе. Син әрлисең анда барысында, ырышасың. Кемгә ашап әрлисең икән син? Кем шулай әрли икән? Әти. Менә шулай барысында белдек. Сәлем! Ничек хәлләр, Камилә? Беренче аннан тормыйм әле. Сәлем. Әзерлекләр ничек икән? Яхшы. Күрәсеңме, барыбызда бер сәгать киендек. Мин әйтәм, бер сәгать чишенәсе була әле. Мин әйтәм, үзегезне генә дә әле җыеп чыгырга күпме вакыт кирәк, ә монда гаилә белән, балалар белән бу аеруда аеруша да күп кичне алдыр инде. Көне буе әзерләнделәр. Концертка барабыз дип, кашан барабыз соң дип арып иттеләр, үйдә йөриләр, кашан концертка барабыз дип. Шуңа күрә әзерләнделәр. Самир да әле башта Самир җырламыйм дигәне, аны җырлыйм дия башлады. Әле кире үли, әле тегеле үли, шуңа күрә
Бик кызык инде ул. Нәтиҗәдә җырлы яшагы инде алар берсе. Алар берсе, Самир җырлыйсыңмы бүген? Ул анты сахнада күрнәйне, ха, нәрсә эшләр, ул безнең киң. Ай, уйлый әле ул, уйлый, уйлый. Шуңа образларында күрәм менә гүзәл. Моны син уйлагансыңдыр, әйме? Бер тонда, бер стильдә. Бер стильдә булырга тырыштык бүген. Самир әтисенә, әтисе белән бер рәттән булсын без кызлар бер стильдәрәк булыйк дип тырыштык. Шуңа күрә гомумән әзерлек каты барды бу юлы. Әйтәм, Самирның кыбык пиджак булып бетмәде инде, миңа да шундыйрак зуррак мы тектергей дип әйткән идем менә. Аны кытагында стильләрәк. Менә монда ниләр, строчкалары белән шундый, шуңа күрә Алла берсә шундыйны тектермен үземә дә. Гастрольләрдән тыш, балалар белән булган чакта кайларда булырга тырышасыз? Ничек кирәк ял итәсез икән сез? Сезнең гаилә. Безнең гаилә бу юлы без бер кайда чит җирләргә бармадык. Бу юлы үзебезнең гаилә учагында балалар белән менә бер ай инде без монда гастрольләргә чыгып китмәдек. Январь аен тулысынча балаларга багышладык. Шуңа күрә шуннан да зур бәхет юк безнең өчен. Исәнләштем, яңалыкларны хәбәр иттем, өр яңа клипны тәкъдим иттем. Хәзер инде сау булашык. Бүгенге образымда үземнең дива сыйфатлы киемнәр шоурумыннан. Сез дә рәхим итегез. Безнең адрес: Чистай урама 79. Яңа аяк баскан февраль ае барыбызга да шатлыклар гына алып килсен дигән теләктә мин Динә Валиева сезнең белән сау булашам. Пока! Шоурум стильной женской одежды «Дива» ждет вас. Готовые образы и сумочки из Италии по низким ценам. Чистопольская, 79/31. Инстаграм «Дива Казан РТ». Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр «Мейкап Ателье» – это школа международного класса. И здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.